Hürmetli Rüstem Fayizovich, sizni chin ko'ngildan tug'an kuningiz bilan qutlayman. Sog'lik, salomatlik tilayman. Туған жерім, güzel жерім, сен бигерәк матурсың, сиңа тапшырыр язам. Кабул итеп ал берек, сокландыра табигатың, урманнарын, кырларын, болыннарда уйнап йөргән, бик кечкенә кылыннарың. Суларында балык тотам, чишмәләрдән сулар эчәм, суларында шифа, өмет, тәңгәрәхәт, сихәт алам. Ә кайвакыт тыптым калам, кышлар җырын тыңлап алам, исем китеп хайран калам. Күңелемнән моңлап алам. Сиңа булган мәхәббәтем көннән-көн арта бара. Җырга, моңга авырылып, күңелемнән ташып чыга. Хөрмәтле Рөстәм Файзович, менә бу шигырьне мин үзем язган идем. Һәм Камария хатитләренә зурсын, татарлар һәм төрки халыклар милли конгрессы башкарма директоры исеменнән мин сезне туган көнегез белән чын күңелдән котлыйсым килә. Шулай ук менә мәртәбәле калыгыз, шулай ук менә татар телебез өчен үз телебез өчен көрәшегез. Мин шуны шигырьне болай гына алмадым, чөнки сез татар теле үстерүдә, туган җир үстерүдә, туган телнең матурлыгын, туган җир матурлыгын күзәтәсез, аның өчен көрәшәсез. Шуңа күрә менә шундый матур шигырьне мин сезгә атап яздым, туган җиремне атап яздым. Тагын бер тапкыр сезне туган көнегез белән котлыйм. Уважаемый Рустем Файзович, поздравляю вас с днем рождения. И желаю вам быть всегда опорой близким, славным дедом и отцом. Пусть ваш теплый взгляд лучистый согревает всех теплом. С днем рождения! С днем рождения, Рустем, поздравляем! Вы наш друг, мастодонт и герой. Всех вам благ и здоровья желаем, добрый наш человек дорогой. Столько разных людей в штаб приходит, и для многих как дом он родной. Вкусным пловом с чак-чаком накормит, все задачи решит до одной. Четверть века вы штабом рулите, как Табеев ведете народ. Вы, татарский в Москве, предводитель, пусть дорога добра нас ведет. Рустем, поздравляю вас с днем рождения, желаю вам процветания вашему замечательному центру, здоровья, счастья, успехов у Черного моря. Kishki ozan, mo'nglar, uylar kile annan, tüşe iske zaman, hulusan müstemik ozan, fi bedihi ve bet ozan, kumulne titrete, keenne tezbih harrat ozan. Bilemsiz menidi rozan, gitti Qasim, gitti Qozan, bitti Tatar, kırıldı Xan, Buxar, Xuqqan, ham Astarxon. Xonlarga erişti Xizan, жылый birdiler can, Siyimbikədə Şingiz Xan. Eskitmeli matur bulup, Tanglar ata irtede, Rüxsət etçi seni dostum, Biraz kıtlap giderge. İyi mühimi yaşı uzak, Taza soğuna bulup, yüzlerin, gözlerin, Şatlıkka dursun tulup. İyi mühimi yaşı uzak, Taza soğuna bulup, yüzlerin, gözlerin, Şatlıkka dursun tulup. Doğan günün bilen sina, Dilekler köp dilerge, Seni maktar için dostum, Sözler jitmez silerge.